хайваннарга карата ул инде хәерле муамәләдә булу, ул инде мөселман бәндәсенең асыл бер сыйфатыдыр. Һәм инде без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисләреннән дә Пәйгамбәрбез сөйләп китә, бер инде хатын бик зур гөнаһ кылып, инде Аллаһ Тәгалә каршында олы гөнаһлардан булган гөнаһны кылып та, инде шушы үзенең гамәле, шушы бер суга сусаган этне су эчерүе белән Аллаһның рәхмәтенә иреште, Аллаһның ризалыгына ирешүгә сәбәп булды. Һәм инде чыннан да бу инде безнең Аллаһ Тәгаләнең мәхлукларына, җан ияләренә, җанварларга, кошларга карата булган муамәләбезне инде күрсәтәдер. Иң беренче чиратта шушы хайваннарны асраганда яки асрарга телибез икән, иң беренче чиратта аңларга кирәк, без үз өстебезгә олуг, зур һәм зур җаваплылык алабыз. Һәм инде шушы җаваплылыкны өстебездә Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкбез. Һәм инде шуңа күрә аңлыйк, әгәр дә без аны шушы хайванны алып, ниндидер бер кызык өчен генә, яки дә маса ниндидер бер тормышта инде кызык эзләү йөзе белән генә, уйламыйча, фикерләмичә, без инде шушы гамәлне эшлибез икән, инде белеп торыйк, аңлап торыйк, инде без үз өстебезгә олуг җаваплылык алабыз. Иң беренче чиратта шушы кош, кортларны, хайваннарны инде без хәтта гади генә ризык бирмичә, ашатмыйча торсак та, без инде Аллаһ Тәгалә каршында гөнаһка дучар булабыз. Һәм инде ни аяныч җәмәгать, шулай килеп чыга, менә ишетәбез шулай бит. Инде ойламыйча, фикерләмичә шушы кош-корт җанварларны алып, асрауга алып, ләкин соңыннан ниндидер бер нәфсидә туеп, аларны чыгарып ату, яки дә масаларны ач калдыру, яки дә масаларны үтерү очраклары да инде була. Ләкин мөселман бәндәсе инде шушының турында уйланырга тиеш. Туктале, мин шушы хайванны, шушы кош-кортны үземә асрауга алу белән үземә зур җаваплылык алам дип инде фикерләргә, уйларга инде тиештер. Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә һәр барчабызга да шушы дөньялыкта яшәгәндә матур итеп, Аллаһ Тәгалә биргән ниъмәтләрне кулланып, хәерле итеп кулланып, үзебезгә, якыннарыбызга, җәмгыятькә файдалы итеп кулланып, Аллаһ Тәгалә яшәргә насыйп эйләсен. Булган ниъмәтләрнең, Аллаһ Тәгалә биргән ниъмәтләрнең һәр барчасын да безгә күрергә, аларның белән ниъмәтләнеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсен.